Быйыл Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем бирелде. Башкалабызның әлеге мактаулы исемгә лаек икәнен "Чтобы помнили" хәтерләсеннәр китабы тагын бер кат раслады. Бу хакта Язучылар берлегенең Тукай клубында үткәрелгән китапны тәкъдим итү кичәсендә дә әйтелде. "Чтобы помнили" хәтерләсеннәр китабы уникаль халыкара проект. Ул Россия, Беларусь, Украина, Азербайҗан, Латвия, Германия, Израиль һәм Испания фронтовик язучыларын, яңа буын язучыларын берләштерде. Китапта тупланган сугыш һәм тынычлык темасына кагылышлы шигырьләр, проза әсәрләре халыкның батырлыгы һәм хәтере турында сөйли. Җыентыкның 42 авторы һәм тәрҗемәчеләре арасында татар әдәбияты вәкилләре дә лаеклы урын алган. Басманы тәкъдим итү кичәсендә китапларның бер өлеше Татарстан Республикасы китапханәләренә бүләк итеп бирелде. Әлеге китап, "Чтобы помнили", ул безнең Оренбургтагы балалар әдәбиятын яклау һәм үстерү фондының ярдәме белән чыгарылды. Менә нәкъ безгә бүгенге заманда, бүгенге вәзгыятьтә үзебезнең балаларыбызга Бөек Ватан сугышының асылын без аңлатырга тиешбез. Алар менә әлеге сугышның бүгенге тормышыбызның нәрсәләр бәрабәренә бирелгәнлеген аңлап үсәргә тиешләр. Китап презентациясы турында тулырак репортажны 6 октябрь көнне хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз.